Hayırlı günler. Bu videoda siz 2024 yılda татар тілінен дәүләт аңлау аттестациясы уздыру өчен әзерлек дәрәҗәсенә куелган таләпләр һәм эчтәлек элементларының кодификаторын һәм демонстрацион вариантын карап китәрсез. Иң беренче чиратта, нәрсә соң ул кодификатор? Кодификатор дәүләт аңлау аттестациясы өчен контроль, бәяләү материалларын эшләү тәртибен билгели торган мөһим документларның берсе. Ул ике бүлектән тора. Беренче бүлек туган татар телендән төп гомуми белем бирү программасын үзләштерү нәтиҗәсен тикшерү таләпләре исемлеге. Икенче бүлек татар теленнән дәүләт аңлау аттестациясына тикшерелә торган әзерлек дәрәҗәсенә куелган таләпләр исемлеге. Димәк, имтиханда белемнәр фонетика бүлегеннән, лексика һәм фразеология, сүз төзелеше, сүз ясалышы, грамматика, морфология, грамматика һәм синтаксис ягыннан тикшерелә. Әле тагын орфография, пунктуация, сөйләм, тел нормалары, тел сөйләменең матурлыгы һәм төрле стильдәге һәм жанрдагы текстларны тикшерүдә кирәк. Алга таба китәбез. Демонстрацион вариант. Исегезгә төшереп үтәм, татар теленнән татар мәктәпләре өчен код 81. Демонстрацион варианттагы түгел, имтиханда 3 бүлектән торган биремнәр булачак. Беренче бүлектә укучылар текст тыңлый һәм шул тыңлаган текст буенча кыскача изложение яза. Текстны тыңлагач аның микротемаларын билгели һәм 70 сүздән дә ким булмаган изложение язырга тиеш. Икенче бүлек кыска җавап бирүне таләп иткән 6 биремдән тора. Ул икенче биремнән алып 8нче биремнәр. Монда укучы үзе формалаштырган кыска җавапны яза торган ачык типтагы биремнәр. Тәкъдим ителгән җавап вариантларыннан дөрес номерларны сайлап алып яза торган биремнәр булачак. Өченче бүлектә укылган текст нигезендә үз фикереңне белдерә алуын тикшерүгә юнәлдергән һәм киңәйтелгән җавап бирүне таләп иткән ачык типтагы бирем. Ул ике төрле 9:1 һәм 9:2. Монда имтихан бирүченең үз теләгеннән ул нинди биремне, кайсы биремне сайлыйсы килә, шуңа инша яза. Иншаның яки инде сочинениянең күләме 70-дән дә ким булмаска тиеш. Беренче бүлектә изложение өчен иң югары балл 7. Ул киңәйтелгән җавап бирүне таләп итә. Икенче бүлектә һәр дөрес җавапка 1 балл. Өченче бүлектә иң югары балл 9. Монда да киңәйтелгән җавап бирүне таләп итә. Беренче һәм өченче бүлекләр өчен грамотлык һәм сөйләм төгәллеге өчен 10 балл бирелсә, имтиханда барлыгы бергә һәр бирем өчен 33 югары балл җыеп була. Имтиханда әйтеп үткәнемчә тикшерелә торган эчтәлек элементлары беренче биремдә тыңланган текст буенча кыскача изложение язу. Икенче бирем ул синтаксис. Өченче бирем фонетика. Дүртенче бирем пунктуация. Бишенче бирем морфология. Алтынчы бирем укылган текстка анализ ясау. Җиденче бирем лексикология. 8нче бирем сөйләм һәм 9нчы бирем сочинение язу. Биремнәрнең катлаулылык ягыннан бүленеше барлык биремнәрдә нигез дәрәҗәгә карый, димәк инде алар укучы мәктәптә татар теле дәресләренә нәрсә өйрәнә, монда бары тик шулар гына соралачак. Эшне башкару вакыты имтиханны үткәрүгә 3 сәгатьтә 55 минут вакыт бирелә. 235 минут. Имтиханга
Укучылар үзләре белән орфографик сүзлекләр алып керә ала һәм алардан имтихан вакытында файдаланырга рөхсәт ителә. Ә инде менә бу биремнәрдә җавапның берсендә хата була икән 0 балл. Һәр биремгә икенче биремне алып, сигенче биремгә хәтле бершәр балл бирелә. Шуның белән минем бүгенге тамам. Имтиханга әзерлектә сезгә уңышлар телим.